Нәк Казан артында бысы түгел бит әле. Нәк таулар артында бардыр бер авыл Тирмал диләр. Җирдән чыккан сулары ут кеби кайнар диләр. Гәрчә анда тумасам да мин бераз торган идем. Аз-маз видео төшереп бер урап чыккан идем. Ул авылның һич онытмыйм һәр ягы урман иде. Ул мәчет, кыска урамнар анда да тулган иде. Син исәнмисең, малай, каналың буш дидегез. Сән сау таби, җәмәгать. Тирмәле хош гелдиниз. Җәмәгать менә бу аланнарда төрекләр җыелырга ярата. Менә монда мангаллар бар. Шунда берәр нинди ит кисәкләр алып киләсең дә, шунда пешерә башлыйсың, беркем бер сүз әйтми, түләргә дә кирәкми, бөтенесе бушлай. Һәм инде ял көннәрендә монда кеше күп инде. Һәм һич шиксез менә шундый мангаллар булган җирдә тегендә чишмәсе дә була аның. Кулыңны юарга, савыт-сабаңны чайкатып китәргә, ягъни бөтен шартлары да тудырылган. Монда менә шундый матур ташлар табып булаймы инде яшел. Нәрсә икән белгәнем дә юк дигәндәй. Матур күренә инде. Үзе мәрмәргә дә охшаган, гранит та кебек. Үзе яшел инде шырык кебек. Җир тулы инде алар үзләре. Монда ята, менә тагын берәү, менә тегендә берәү. Ләкин белүемчә, Төркиядән бер нинди ташыйшы әйберләрне алып чыгарга ярамый. Ягъни аэропортта таможняда электрип калачаклар. Бәлки штрафта сугарлар. Шундый кагыйдәләр бар имеш. Мондагылар әйтмеши, хәбәрегез булсын. Һәм инде тау җәмәгать бөтен җирдә. Төркиядә булай да таулар күп. Һә бу тауның да таулы җире. Җәмәгать сер буенча гына әйтәм, монда урман кисү тыелган. Ягъни агач кисәргә ярамый монда. Ләкин әнә тегендәйме? Бәлки тавышы киләдер. Тураклый гына инде мин сиңа әйтим. Ишетмиләр дип беләм икән инде курткамны салыйм әле. Бигрәк кызу. Шунда куйган булыйк. Шунда барыр бу. Минем сөйләгәнне тыңлап. Киттек. Хәзер мин сезгә Тирмалның кайда урнашуын күрсәтәм. Үткәнендә без Яловада йөрдек. Менә ул. Аннан бераз өскәрәк, ягъни көньяккарак очсак, нәкъ Тирмалга килеп терәләбез. Тулайым алганда Тирмал дип Ялова өлкәсендә урнашкан аерым бер территорияне атыйлар. Моңа шәһәрләнгән Тирмал авылы гомумән юк. Ул авылның чын исеме Гөкшидәрә. Ләкин кайнар су чыганакларына терәлеп торганлыктан, минем кеби килмешәкләр аны Тирмал дип атап йөртә. Монда бик эссе һәм бик салкын түгел, урта һава, кышын яңгыр, кача кар ява. Урамнары исә һәр Төркиягә хас тар һәм кысырык. Тоташ кибет кафеларда урысчада сөйләшәләр кирәксә, ләкин миңа кирәкмәде бит инде. Төрекләрнең өннәрен алып вата ягыла төрекчә чәчтем. Отельләрнең дә төрледән төрлесе бар. 4 йолдыз, 5 йолдыз, 6 ай яки 7 Юпитер. Кесәң тирәнлегеңә күрә күңелеңә хуш килер дә табылачак. Кайберләрнең түбәсендә бассейны да бар. Подвалында бәлки вертолет мәйданчыгы да бардыр, ансын тикшермәдем. Бу чаклы азгынлык монда бары тик бер нәрсә өчен генә кирәк җәмәгать. Атлау якынлыгында гына монда Тирмал чыганаклар урнашкан. Ул Төркиядә бик популяр урын. Һәм инде мин дә юлымны шунда тоттым. Менә бусы имеш гашыйклар юлы дигән. Менә бу гашыйклар баскычы. Тегеннән нарсы магын тормыш рутинасы башланадыр инде. Горизонтның артына хәтле китә торган. Нигә бу этләр гел икәүләшеп яталар икән ул? Тегендә өстә икәү, монда икәү. Брешерләп тә ятмыйлар, өчешерләп тә ятмыйлар, нәкъ менә 2. Атыгыз этләр. Бөтенләй бас кирбел итә бит ул җәмәгать. Актапи. Сырбай. Так. Әйтәмеш. Төшеп китә ул дип. Кая төшеп караган булыйк әле. Бу җәмәгать ниндидер яхшы су имеш. Моны эчәргә тиешләрдер инде кешеләр дә. Кайнар бу артык, эчәрлек түгел. Бер стакан алып килеп эчсәң генә. Җиргә шешә әле. Моның буягы да булган булырга тиеш инде. Монда уелган әнә, кыйлык төшкән. Бусы да булса монда бөтен җиреннән дә шулай мотор иттереп кенә агар иде инде ул мәгънәме? Су бөтенләй селкенеп тора. Нормально. Нинди су булу язылмаган җәмәгать. Белмим. Эчеп тормыйм инде мин моны. Юынасың килсә, шлипоклар, мунчалалар, сабыннар, hepsi дә бар дигәндәй. Мунчаңны керәсең дә, аннан соң менә монда чыгып утырасың кафега, шәйләргә. Шундый бардак белән. 90-ны эчмәсәң туеп булмастай. Күз суы дигән. Ниндидер бер җир бар монда. Әле күз суын карыйга. Күз суы дигән җиреннән агып тора. Җәмәгать моны ничек иттереп күзеңә саласың инде? Тиярлек түгел бит бу. Тә шундук.
Көз суы deyilgen endi bu cemaat. Gözüme sıvattırmayayım, şeşime sılayım. Ayağım düzelip gitmez mi? Alay bu parkta tыныç cemaat. Minikler bugün kişiler köp. Bayan kelip jetkenlerdir. Ayak suı degen bulganlar. Bilmeyeyim, bunda ayağımda tıkmasayım bakayım. Suı eller endi, tonluk, ok. Kanalı suuna okşagan gel. Ama şinede kırıp bula bakayım. Şinede kırıp kararız tezden. Sop salgın bit bu. Oyağın kota bit mında bassan. Bu жылы bularga değiştirdi endi. Yok. Sop salgın. Höttürükler. Külöler ahırısı. Tek bundan birinci isengine çıkarga ye bitindi. Tak. Normalna. Bu su cemaat koyan kiledir. Şu üstteki külden kiledir endi bu su. Oyak suyu degen bulvanı. Toğanda şebire görün taptım bir tane da. Karasın bularını. Öyle. Yok. Para kelmey manan. Noşar. Hamında. Bunda da para kelmey. İşlemey. Bu da işlemey. Bitirgenler ahırsı bularını. Bu cemaat bilesizmi helse? Bu gimoroyni davolaytırgan aybiriymiş. Şunda oturasın da bir 5-10 minut oturgandan soň sen davolanasın. Başına oturtu degen aybir şundan kelip çykkandyr endi. Eki etçijiğim. Hayırlı cemaat. Reisip qarayali. Cemaat. Mana istegenden soň boşqa bütün aybirlerde faydalı diýginde şik kalmay ahyrысы. Eň birinçi şunlardan başlarga gerek kıskası. Big yuviş, жылымса, койнар түгел, суларлык. Нормально. Иснеген сайын исине келип тура. Мында мен ана бир абыйыңды карап отур әле. Нәрсе керектир? Эде боруп сырыйга аланардан. Колай келсин абый. Gel bakalım şöyle bir nar çıkalım. Siler misin fiyatları ne kadar? Mesela şu. Ben söyleyeyim de içersen söylerim. Portakal ne kadar fiyatı? Portakal 40 lira 50 lira kilo. Aa. Bardaklar. Bardaklar mı? Şu çilek ne kadar? Şimdi hangi çilek diye soruyorsun? Mesela bu. Mesela bu 100 lira. Oo. Bunlar yarım kilo 50 lira. Bunlar 20 lira. Tatlı mı şular? Tatlı. Gerçekten de tatlı mı? Gerçekten tatlı. Şeker. Tamam abi. Teşekkürler. Bu 20 lira çilek veriyoruz ya. nar bu adeti ne kadar fiyatı? Bir adet. Bardak. Ha bardak ile satıyor musun? Evet bardak. Ha tamam abi. 50 lira bardaklar. Nik düşürersin deyip beylenir diyenim. Düşürgene deyip duram sen aytayım. Ara reklam mısın üzerine? Bu beyler kıybat arzan demezsin. Bu bir belekey stakan 50 lira. Neçe ekan? Öz beyesi bir 10 lira da yoktur endi. O 50'ge sata. Malades. Biznes. Bitta jerde Atatürk cemaat. Bir kaya kaçalmısın. Umuman cemaat Atatürk termalını bik yaratkan degen sizler eri. Soňky günlerinden mында bik işkina kile turgan bolgan imiş. Davalanırga. Hem endi umuman termal bitinde Yalovaga kire. Yalova rayonuna. Yalova benim üyüm degen sizleri de var. Hatta yazıp da koyganlar bir heykeline. Şpiyonaj. Kişilerinin köz davalawlaryny düşüremiz cemaat. Kara näsleşli. Stakan bilen sala. Larsın pirat bolarga jynamanly. Şlanga bilen septirge kerekany cemaat. Термал шығанақлар 4000 ел элек жер тетрәү нәтижесінде барлыкка килә диелгән. Беренче булып моны греклар ачыклый. Мондагы койнар сулар ялганнан кала барлык җирдән дә дава китергәнен белгәч, бу җирләр бик популярлаша. Халык монда су кебек агыла башлый. Әйткәнемчә, грекларны римнар, римнарны төрекләр яулый. Шуңа күрә төрек солтаннары да монда килеп, дава күреп быкырдашып китә торган булганнар. Төрекләрнең атасы ата төрек бөтенләй. Бу минем өем дигән сүз чыгарган. Һәм беркем дә каршы килмәгән. Тулайым алганда термалда үйрө белән мунча, күптин күп бассейн һәм әле моннан әле тегеннән бәреп чыккан койнар су чыганаклары бар. Инде калганы исә моны күрергә һәм кулланырга мөмкинлек бирү чаралары гына. Һәм инде күргәнегезчә термал бик матур урында урнашкан, бар ягы да урманлы таулар белән чылгап алынган.
Мына бу термалиум җәмәгать. Термалдагы иң шәпски, иң каптински конакханәләрнең берсе. Монда менә төбендә генә паркта ясап куйганнар үзләре. Дигәндә менә куймасы ябык, кертмиләр. Ләкин Төркиягә хас тишеге бар. Монда сыер эзләре дә бар. Сыерлар йөри ахрысы. Аякларым батып бетте инде. Җәмәгать, беләсезме, Төркиядә нәрсә ошый миңа? Алса гел зарланасың да зарланасың, бернинди плюс та күрмисең дисез, әйме? Менә күрәм. Төркиядә бик күп җирдә менә шундый чишмәләр бар. Теләсәң күп магыз, теләсәң күп юын, беркем берсез әйтми. Һәм инде көпчелек очракта ул кемнеңдер исеменә багышланган була. Ягъни үлер алдыннан кеше васыятын биреп калдыра, минем исемгә чишмә төзегез ди. Һәм инде шул чишмәдән су алган һәрбер кеше өчен аңа савап языла имеш. Төрекләрнең теориялары шундыйрак инде монда. Бигрәк матур җәмәгать. Менә сезгә тагын бер плюс. Аларның мәгълүматлары матур, сездә юк. Шундый урыс әйтмеши уютный. Но җир тетрәүгә чыдамый инде. Җәмәгать, мин монда паркка кергән идем әле. Йөреп алырга дип, рәхәтләнеп ял итәргә дип. Бу мине сугып якмас микән, ә? Сугып та йөрәм икән. Паркта сыерлар ял итә. Урыс авылларындагы кебек капка өстендә түбәчекләр ясап куелган. Юл буе гөл савыты, мин сиңа әйтим. Төрекләр гөлләр ярата инде, бигрәк тә яраталар урамда тотырга. Кыш көне дә, яз көне дә, минуста да, плюста да дигәндәй элеп тә бирмиләр. Төрекләр рәхәт яши инде җәмәгать, сездә юк. Бигрәк тә менә шундый тыныч авылларда кеше юк, тыныч, борчучы да юк, машина тавышы да, бер нәрсә дә. Җәмәгать, бу миңа бәйләнер микән, ботны шәйнәп ташлар микән? Ни булып бетәр икән, ә? Үтеп булыр микән җәмәгать менә шул яныннан, исән сау гына, тулы комплектациядә? Үтеп булса яхшы була, үтеп булмаса контент була. Ахыр калды. Үйләре шундый биек кебек тоела, теге яктан карасаң тау ягыннан, бу яктан карасаң бер генә каты чыгып тора аны. Ләкин монда Яловадан аермалы буларак үйләр аны хәтле яңа түгел, әйтергә кирәк. Җир тетрәү булганнан монда әллә ни ишелмәгән ахрысы. Кемне? Менә җәмәгать, тыныч кына урын. Кертеп бастырдың машинаңны, сөт, җей, рәхәтләнеп яшә, беркем берсез әйтми, төп урамнан ерак. Рәхәт тормыш кыскасы. Кыймалары гарвелдан ясалган, калдык пыстыктан. Ярамаган тагы. Җир белән маскировкасы туры килә. Җиле көчле. Фен да кирәкми, чәчне үзе беркетеп куя. Әле өскә менәсе дә менәсе. Күрәселәр бар әле. Шо затяга диясең җәмәгать. Мопед утыртылган, низен әйтим. Алды да, арты да дисклары ак. Тегәрмәч янмазы ак. Алда диск тормоз тора. Бусын күрмәйбез бит инде. АК-47 дә куйган хәтта. Вай. Evet, bulgan bu әле приматок трәймә карасаң, Акрапович берәр нинди. Кыланып та күрсәтәләр дәсең, ай. Бу әле бурсыныкы, бурсыда теркәлгән бу. Менә сиңа пузатерка, не опущена, а занижена дәрсең. Җәмәгать, әле монда шундай бер дә бар. Монда кайбер үйләрдә газ юк, һәм алар утын ягалар. Үй эчендә буржуйка тора, төтеннеләр рәхәтләндереп, мунча исләре чыгарып, кыскасы монда күңелле. Менә мондай берне әле мин беренче күрәм. Nano технология җәмәгать, хай-тек. Бәйләнде бер эт йөргән нәрсә булдым. Арттан йөри, уйнамакчы булып. Ничек сезгә күренешләр җәмәгать? Бөтен әйбер күренеп тора. Өскә менә бушка китмәде инде, шулай диек. Әнә тегендә еракта Истанбулда күренә. Бу ярда Ялова. Җәмәгать, күрсәтим төрекләрнең акча эшләүдән инде икәннәрен. Зур кеше булсаң 10 TL булачак, укучы булсаң 5 TL булачак. Ләкин әгәр син адult икәнсең, әйме, 20 булачак. Студент булсаң 5 булачак, шулай ук. Ягъни җәмәгать монда ябанчы булып йөрү отышлы түгел. Менә монда килеп төшергән өчен берәр сүз әйтерләр микән? Җәмәгать монда үз вакытында Ататürk нәкъ үзе килгән диләр. Менә бу өйдә торган термалга килгәндә, менә каршында басып тора алтыннан. Шыннап та шулай микән, белмим, әллә акчаган эшләр өчен шулай итәләр микән? Клумбаларында ромашкалар утыртылган. Тәтиләгәннәр, матурлаганнар. Байрак кайда? Байрак монда. Монда ник байрак юк?
Ник мында Ататürkнең үзе кебек зур байрак юк әйтегез әле. Бөтен диварында тутырырлык әйттерәк. Күңел ачу чараларына килгәндә, Яловадагы кеби алар монда юк диярлек. Бар булганы бассейн, мунча, берничә парк, сувенир кибетчекләре һәм инде футбол, ул кая китсен. Ләкин Термалның башка бер тәтилеге бар. Бәхетегез булып, су күп шакка туры килсәгез, монда мондый бер нәмәне күрә аласыз. Бу термалда урнашкан Ялова су саклагычы әйләнә-тирә халык суны моннан агыза. Битте контент җәмәгать. Ләкин контент икенче каналда бар. Минем бит инде техник каналым бар. Шуңа күрә җәмәгать бу видеоны карап бетергәннән соң минем икенче каналга кирип, шундагы контентны да карап, аңа да лайк куеп, дусларыгызга җибәрегезче. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Термалны тулайын диярлек карап чыктык. Күрсәтә алганымны күрсәттем кебек. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр. Дрон әлес кәпүт. Ыштым 500 метр биеклеккә мендем дә, 1 километр ераклыкка киттем дә. Анда өстә бик каты җил икән. Кыскасы дрон кире кайта алмады. Үзеннән үзе кайдадыр утырды. Бер генә кадрын күрәм. Нидер ботакта эленеп тора хәр. Бу ниндидер биектә җәмәгать. Агач өстенә менеп кунаклаган инде бу. Җәмәгать, менә мин, менә дрон. Кайдадыр менә шунда булырга тиеш. Әлегә күрмим. Давай. Ова. Җәмәгать тавышы килә. Бу инде плюс. Бер кулда пульт тотып, икенчесенә камера тотып, уңайсызрак инде сүздә юк. Ова. Нормалек. Дрон үлде. Дронның тавышы да килми хәр. Каядыр агач өстендә инде. Вәт бите. Шытырмалыгын. Кайрымында үтәрлек түгел. Белмим, коптерны табып булырмы? Табып булмаса, күпме контент әрәм була инде. Бүгін көне бойы төшерелгән материаллар бөтенсе дә югала. Менә осы бик аяныч. Коптерыннан әле күбрәк. Тек, әнә тегендә ята кебек ул әнә бутакта. Күрсәм инде күзем белән күрә алмыйм. Камера белән якын айтып кына күрәм кебек инде. Әллә күземә күренә, әллә тагын нәрсә. Бу агачта ята ахыры әнә теге сары бутаклы агач янында, шуның бутагында өстендә. Күземнән юалтырмын инде мен аны барып җиткәнче. Ничек менәргә инде каршында? Табылды бит әй. 5 метр биеклектә. Батагына сынмасын инде. Коптерлы булдык бүген. Алла бергән коптер, Алла сакласын коптерны диярсең. Куллар кырылып бетте инде. Коптер исән кебек. Аллага шөкер. Плюс бер коптер, минус бөтен кием.